Hürmetli rayondaşlar, hürmetli rayonumuz konaklары. Koronavirus infeksiyası taralуга юл куймау белән бәйле рәвештә районымызда 28 марттан 5 апрельгә кадәр махсус режим кертелде. Бик кирәк булмаганда өйдән чыкмагыз. Дус туганнарыгыз, әти-әниләрегез, танышларыгыз һәм аеруча өлкәннәр белән очрашуларны чикләгез. Үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлеген саклагыз. Зинһар өчен бу көннәрдә телефоннан гына сөйләшеп торсагыз да, алар сезне акларлар, чөнки тормыш кешеләргә бер генә тапкыр бирелә. Паникага бирелмәгез. Интернетта, WhatsApp'та кирәкмәгән информациягә ышанмагыз. Профилактик чаралар үткәрүегезне сорыйбыз. Бүлмәләрегезне ешрак җилләтергә кирәк. Шәхси гигиена һәм санитар таләпләрне үтәргә кирәк. Дезинфекция чараларын кулланырга, кулларыгызны ешрак юарга, маскалар кияргә бик кирәк. 63 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне үзләрен изоляцияләү режимын катгый сакларга сорыйм. Чөнки алар безнең аеруча куркыныч яшьтәге кешеләргә карыйлар. Азык-төлек һәм дарулар алып кайтып бирү өчен кайнар линия телефоннары эшли районыбызда. 30044 31337. Вирусны таратмау һәрберебездән тора. Уңышлар бар безгә да.